300 елга сузылган йокы. Изге Коръәндә мәгарә кешеләре, ягъни эзәрлекләүләрдән мәгарәдә яшеренергә мәҗбүр булган намуслы, тәкъва җегетләр тарихы китерелә. Алар һәм аларның тугрылыклы эте Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән озак елларга йокыга киткәннәр. Алдагы чыгарылышта без Әл-Каф сүрәсенең 11-нче аятыннан бер мисал китердек. Анда Фәдарабна галя азанихим дигән гыйбарәне турыдан-туры колак төпләренә сукканнар, ягъни соңгырауландырганнар, яки аларны ишетү мөмкинлегеннән мәхрүм иткәннәр дип тәрҗемә ителә дип әйттек. Шулай ук хәзерге тикшеренүләр һәм ачышлар нигезендә кешеләрнең тирән йокы вакытында ишетүләрен ачыкладык. Әлеге аят нигезендә җегетләр мондый сәләттән мәхрүм булган, шуңа күрә тышкы әйләнә тирәлек аларның 300 елга сузылган йокыларына берничек тә йогынты ясый алмаган. Әйткәнебезчә, бу аятларда кеше йокысының үзенчәлеген ачып биргән бер генә күренеш түгел. Мисал өчен, шул ук Әл-Каф сүрәсенең 17-нче аятын алыйк. Анда булай диелгән: Әгәр дә син анда булсаң, мәгарә өстенә туган кояшны күрер идең. Чыккан чагында ул мәгарәнең уң ягына борыла һәм нурлары белән аларның тынычлыгын бозмый. Байыган чагында исә аларга тимичә сул ягыннан үтеп китә иде. Алар аның иркен бер урынында. Менә бу Аллаһның муҗизаларыннан. Аллаһ кемне дә булса һидаяткә ирештерсә, ул һичшиксез һидаятны тапкан булыр. Кемне дә булса адаштырса, аны туры юлга юнәлтерлек бер дус та, яклаучы да таба алмассың. Билгеле булганча, кеше организмында төп процесслар белән биологик сәгать идарә итә. Алар организмда барган процессларның терморегуляция, аш кайнату процессы, гормоннар эшләп чыгару һәм башкаларның интенсивлыгын билгели. Галимнәр тәүлекнең төнге өлешендәге йокы кеше өчен бик мөһим булуын ачыкладылар. Тәүлекнең көндезге вакытында кеше уяу булырга тиеш, чөнки төнлә тупланган туклыклы маддәләрне тормыш эшчәнлеге өчен кирәкле энергияга эшкәртү бара. Төнлә туклыклы маддәләр туплана. Соматотропин үсү гормоны, ул анаболик процессларны стимуллаштыра. Ул нәкъ менә төнлә эшләнә. Галимнәр шулай ук мелатонинның йокы гормоны булуын, бары тик караңгыда гына эшләнүен ачыклаганнар. Ул организмга тынычланырга дигән сигнал бирә. Шул ук вакытта тән басымы һәм температура кими. Яктылык барлыкка килү белән бу гормонның синтезы тамамлана. Яктылык чыганаклары арткан сайын канда кортизол күтәрелә. Ул безнең активлык, дәрт һәм энергия өчен җаваплы гормон. Әди генә әйтеп әйткәндә, кеше эшкәртелә торган мелатонин аркасында караңгыда йоклый, яктылык барлыкка килү белән организм активлаша, дәрт һәм яңа көчләр ала. Ә хәзер карыйк әле. Әл-Каф сүрәсенең 18-нче аятында нәрсә әйтелә? Син аларны уяу дип санарсың. Әмма алар йоклыйлар. Без аларны туфракның чиртүеннән саклау өчен әле уң якка, әле сул якка әйләндерә идек. Этләре дә алда алга аякларын сузып ята иде. Әгәр аларны чәчләре, тырнаклары җиткән хәлдә күрә алган булсаң, һичшиксез алардан йөз чирер һәм алар аркасында курку эчендә булыр идең. Йокысы бозылмаган сәламәт кеше бер төн эчендә 25-тән алып 30-га кадәр хәрәкәтләр башкара. Бу хәрәкәтләрнең күбесе салмак йокы вакытына туры килә. Хәер, уяу вакыты белән чагыштырганда, аларның саны шактый киметелгән булса да, алар шулай да бар. Без йоклый торган торышны үзгәртү, бер яктан икенче якка борылу һәм башка хәрәкәтләр. Әгәр дә кеше авырый яки начар йоклый икән, хәрәкәтләр саны 100-гә җитәргә мөмкин. Шулай ук без яткан яктагы тән өлешләренә озак басым да, аларның кан белән тәэмин ителешен бозарга мөмкин. Тәннең бер өлеше ою, безнең барыбызга да таныш.
Бу рәвешле кан әйләнеше бозылган өлкәләр баш миенә тәннең торышын үзгәртергә һәм кан белән тәэмин итәргә дигән сигнал җибәрә. Шуңа күрә без кирегә борылабыз һәм моны аңлы рәвештә эшләмибез. Егетләрнең 100 ел дәвамында бер туктаусыз йоклауларын исәпкә алсак, аларның даими рәвештә әйләнүләре һәм тырышлары алмашынуы аңлашыла. Югыйсә аларның гәүдәләре күптән инде озак ятып тишелгән һәм яралар белән капланган булыр иде. Алар тәннең озак бер торышта ятуы һәм кан әйләнеше бозылуы аркасында барлыкка килергә мөмкин. Искә төшерәсе килә. Изге Коръән аятлары 7-нче гасырда әле кешеләр кеше йокысының бөтен үзенчәлекләре турында белмәгән вакытта иңдерелгән. Коръәнне әгәр дә без кеше әсәре дип саныйбыз икән, ул вакытта анда тасвирланган мәгълүматлар кешелек дөньясына гасырлар узгач кына билгеле булгач, бу аятларның барлыкка килүен ничек аңлатырга соң? Изге Коръәнне барлык тере һәм тере булмаганны яралткан, якыны бәрәкәт иткән Аллаһы Тәгалә тарафыннан вахи дип тану мантыйкка ярашлырак булыр.